Biz әни белән яшибез. Безнең минем әни Миннуллина Мәдинә Юсуповна. Ул Әзәк авылыннан туган, Әзәк авылында туган кеше. 29 елга. Безнең әни төшесендә күргән кеше. Әнисе аның гарип булган, тумыштан гарип булган инде, шу әнисе белән бергә яшәгәннәр. Шуннан сугыш вакытында инде әшесен ниткән күргән кеше инде ул шушыннан үсеп Яшүсмер еллары аның сугыш чорына туры килгән. Һәм ул иң авыр вакытларда яшәгән. Шулай бит? Иң авыр вакытларда яшәгән. Шуннан менә сез әйттегез, Хаҗия ханым, әнинең әнисе әби гарип булган дибиме? Ул белүемчә бикере һәм аксак булган инде ул, име? Әмма дә ләкин ул кияүгә чыккан. Шулай бит? Ике балалы иргә, Юсуф исемле кешегә кияүгә чыккан. Шулай бит? Ике баласы, ике кызы булган аның. Менә өченче булып Мәдинә апа туган. Шулай бит? Айванга ничек килеп чыга ул менә? Айванга килеп чыга, аның монда Айван авылында бер туган түгел инде, туганы булган. Апасы Ыркыя, әти бер, әни башка. Шулай бит? Туганы булган. Шуларга кунакка килгән инде ул. Килгәндә инде, шуннан әти белән танышып, шушында кияүгә чыккан. Айван авылыннан Азак исемле егеткә кияүгә чыккан. Шулай бит? Шуннан ул авылда эшләмәгән инде, колхозда эшләмәгән, ул тимер юлда железнодорожница булып шунда эшләгән. Алар хәтерлим әле мин, Бәдер апай, Мәдинә апай, Сабиха апай, Асма апай. Тимер юлда алар иң авыр хезмәтне башкарган. Шулай бит? Алар кулларына кубалды тотып, ул чүкеч кенә түгел, тимер юлны рәтләгәннәр алар. Менә хәтерлисезме, ничәдә чыгып китә һәм ничәдә кайта иде әниегез? Біз әнине күрмәдек. Гомумән әни иртүк караңгыда чыгып китте, кичке караңгыда кайта торган. Аларның эш сәгатьләре 8 сәгать эшләгәндә булды да, кайтырга кирәк, китергә кирәк иш индеме. Иртәнге 6-да 7 эш сәгате башласа, кичке сәгать 5-кә хәллек. Инде ул караңгы була, 5-тән соң тагы 5-кенче 6 була бит әле. Алар шулай эшләгәннәр. Шул бергә төшкәннәр инде авылдан 2-4 хатын инде шулай итеп эшләп кайтканнар инде. Без инде әнине күреп үсмәгән, безне әби үстерде. Әби үстерде безне. Әбиегезнең исеме ничек әле? Әбинең исеме Минсулу. Юсуповна Минсулу була инде безнең әби. Без әби карамагында үстек. Абый, апай һәм мин инде. Үч бала име? Үч бала үстек. Ял көннәре бар идеме әниеңнең? Әни безнең ял көннәре бар инде, ул ял көннәре бар. Ял көннәре булган дәврдә дә безнең әни бик кеше сүзен үти торган кеше инде. Менә кемдер отпускка чыгып китә, ул аны урнашка кала, кемдер авыртмый тормый бит инде, больницада ята, ул ана шул передача белән воскресенье җитсә, шунда бара торган иде. Кешегә ризык карап бара торган иде, булышып. Әле ул сиңа ял көне тагын ул гына булса, икенче ял көне тагын инде алар нидә тора торган, переза охранда тора торганнар иде. Шуңа итеп алар ялда күрмәделәр. Шуңа итеп безнең әни шул бик 40 яшьләр, 45 ел авыртмыйча, бер көн эштән калмыйча, шуңа итеп эшләгән кеше инде. Авыр тормышта. Менә күрәм, аның медальләре дә бик күп икән, име? Ул сугыш чорында эшләгән өчен медале бар. Аннан соң юбилей медальләре бар. Социалистик ярышта җиңү медальләре бар. Шулай, ансы бер сүзсез инде ул карусыз эшләүгә, конечно, бик яратканнар. Гомумән дуслары, иптәшләре дә бик дус булып, берсен-берсе хөрмәт итеп җирдләр эшкә, шунда эшләделәр инде. Менә сез авыл башында тордыгыз, име? Менә авылда эшләгән, колхозда эшләгән, совхозда эшләгән кешеләрне белделәр. Менә ничектер тимер юлда эшләгән кешеләрне бик белмәделәр дип
уйлыйм мин. Шулаймы? Сүздә юк инде, сүздә юк, юк. Аларны бик хөрмәт иттеләр анда, бердә нитмидер дип әйтер хәл юк инде име. Теге, белмәделәр дип әйтеп булмый инде аны име. Эшләгән җирдә хөрмәт иттеләр, конечно. Һәрберсендә үзенчә премияләтә дә бирәләр бит инде, булышалар бит инде эшләгән дәврдә инде. Тимер юлда. Тимер юлда инде, ие. Тимер юлда ничә ел эшләде? 45 ел эш стажы бар аның. 45 ел име. 45 Ничә яшьтә пенсиягә чыкты икән ул? 55-тә. 55-тә име. 55-тә чыкты инде пенсияга, ие. Бик хөрмәтләп, рәхмәт әйтеп, бүләкләрен биреп чыгардылар аларның җыенсында. Әнинең дип әйтмим инде. Һәрберсендә шулай дип чыгардылар, анда рәхмәт әйтеп дип әйтәсем килә инде. Теге җыенса тырыш булганнар, бик авыр булган бит инде эшләре. Күмер бушатулар дисем, ул рейсләрне җырту дисем, ул вакытта бит техникада юк иде, ул тимер юлда эшләгәндә үлде аларның. Кулдан булды бит инде, бөтен нәрсәдә инде. Шу әйтеп, бик авыр хезмәт итеп чыгып, шуннан инде хәзер әни миндә тора. Без әнине карыйбыз, Аллага шөкер инде. Теге авырлык сынап тормыйбыз, үзебез аның өчен пенсиядә, без әнине карарга тиешле кешеләр бит инде хәзер. Ничетәсен Алланың биргәненә шөкер. Әнине карыйбыз инде, әнине калдырып. Әтиегез ничә яшьтә китеп барды? Әти безнең 61 яшендә китте инде. Кем булып эшләде? Авылда колхозда эшләде ул. Колхозда бит янда эш ничек? Разнорабочий эше инде. Көтү көтте име. Авылларда ие, авылда көтү бар ише инде ул вакытта. Авылда шул көтүдә китте инде. Нинди эш бар? Шулай итеп эшләде. Менә әниегез нинди кеше? Ой, безнең әни бик акыллы, бик тәртипле, бик уңган булган сәләтле хатын дип әйтәсем килә инде, конечно. Ничек әнине яманлап утырасың инде. Безнең гомумән әшәк сүз әйтеп, кешегә юк дип әйтеп, каршы килеп булыша торган кеше. Әбигә ошаганмы характеры белән? Сүздә юк. Сүздә юк, әнисенә ошаган безнең әби 89-90га җитеп үлде. Ул шуныңча безгә җиннаскилар әйләп име. Кулдан ине белән җептән күлмәкләр киеп, тигеп киеп тә торган иде. Мәрхүмә. Бик булган сәләтле хатын булган, гарип булса да дип әйтәсем килә инде. Менә Мәдинә апай хәзер күзе күрмәй ничә ел инде? Әнине 15 ел күзе күрмәй инде. Урын өстендә генә аның өчен аягында эштә кырсындырды инде ул. Аягы да сыны, аны хәзер инде яту ни дә бар бит инде. Күзе күрмәүне бик авыр кичердеме? Әйтә идеме? Күз менә шулай дип әйтә инде ул. Бөтен җирен авыртканда күзен күрмәй бит читен икән ди. Менә шушыннан көнне, төнне аермыйча, ашый торган ризыгыңны күрмичә, ул бит ул нидә аппетитта ашатан ризыкны күрсәң, килә бит инде ул инде. Менә ул күрмәүдән яман нәрсә юк икән дип әйтә инде. Менә сез шул заманында ул бит инде бик авыр эштә эшләгән, кубалдылар белән тимер юл ремонтлаганнар бит инде алар име. Шуның зыяны тигәндер дип уйлыйсызмы? Гел бөкрәеп. Менә ие шулай ди торган инде. Салкынында да 40 градус салкын булса да, өстеннән яңгыр, кар яуса да, без эшкә төшми калмадык. Без эштә безнең кулдан кубалды төшмәде. Теге төс буен тиенде, су җырып җирдек, без эшебезне эшләдек. Бик авыр булды инде, конечно, ди торган инде сүздә юк инансы.